Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Бүген Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Илсаф. Илсаф, син хыялланырга яратасыңмы? Хыялланмый торган кеше булмый торгандыр инде ул. Ниндидер өметләр, хыяллар алдагы тормышка һаман булып торырга тиештер дип уйлыйм мин. Менә хыяллар күп тә булырга мөмкин. Булмаска да мөмкин, берәү генә дә булырга мөмкин. Менә синең иң зур хыялың нәрсә булган мөмкин? Берәү генә булса инде ул тормышта үзең ничектер бәхетеңне табу, бәхетле булу дигән төшенчәне үз иченә ала торгандыр. Шул бәхет төшенчәсе инде күп нәрсәләрдән тора бит инде ул, әйбит. Мәсәлән, Яраткан эш, гаилә, исәнлек, ничектер. менә шул хыялың тормышка ашамы синең? Мин тулайым алганда аша дип уйлыйм. Синең бит әле хыял дөньясында дигән җырың һәм өр-яңа клипың бар. Әйе. Әйдә башта шуны карап китик, әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Борчыласыңмы, кызым? Курыкма, кызым. Paşam bu dünyada Kışağıma seni alamda Işıgalı ikev birge aşkan İkev gine bilgen galemge İkev gine bilgen galemge Kışağıma seni alamda Kışağıma seni alamda Bu dünyanın barlık baklıkları Barık yakpa kalsın şeşilip Bir siyesim kilek hislerimli Bir kimden de tırmay yaşarıp Hislerimle tırmay yaşarıp Bir siyesim kille şaşanap Hislerimini tırmay yaşarıp Bir siyesim kille şaşanap Hislerimnin iser davulları Bir galemge İkimizni koysan giderip İkimizni koysan giderip Hayal davalında beterip İkimizni koysan giderip Hayal davalında beterip Paşam bu dünyada Kışağıma seni alamda Işıgalı yana serler dolu İkev gine bilgen galemge İkev gine bilgen galemge Kışağıma seni alamda Kışağıma seni alamda Kışağıma seni alamda Әңгәмәбез дәвам итә.
Инде күргәнегезчә, безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Илсаф. Илсаф, менә син ничектер артистларга яңалык өстәп җибәрдең дип әйтимме шунда, иҗат дөньясында дип әйтимме шунда. Иң беренче концертларны яңа елның беренче көннән куяп күрсәтә башлыйсың тамашачыларга. Һәм башкалар да синең артыңнан иярде сымак тоелмыймы сиңа? Менә шулайрак булды шул. Ничек дип әйтим, кызганычка каршы. 5 ел элек инде менә филармония концерт залы ачылгач та иң беренче шулай ничек дип күпмедер дәрәҗәдә ул Елның беренче концерты итеп. Елның беренче концерты без инде безнең халкыбыз унына кадәр ял итәргә өйрәнгән иде. Хәзер алай түгел. Хәзер башка Көндә концертка җыйып әйтмәкче буласың син хәзер. Хәзер менә 1 январьдан концерт куй, 1 январьдан концертка киләләр. Бу әйбәт нәрсә дип уйлыйм мин. Андай халык арасына керде. Шундый традиция дип әйтергә була. Быел инде менә 5нче тапкыр 5-6 гыйнвар көннәрендә филармония концерт залында минем яңа концерт программам күрсәтеләчәк. Ялгышмасам, аның исеме дә Хыял дөньясында дип атала. Хыял дөньясында дип атала. Менә әйбәт кенә җырым бар дип уйлыйм инде мин. Менә карап киттек, безне тамашачылар күрделәр. Аңа клип эшләдек менә күптән түгел генә аның премьерасы дип әйтергә була. Шул хыял темасына бәйләп, шушы җырга бәйләп, ничектер үземнең Хыялларны баласы. Хыялланып аласы килә, күңел халәтемне ничектер инде шулай концерт җырлар белән бәйләп халыкка җиткерү бурычы дип уйлыйм инде мин. Илсаф, менә син бит инде Казанда аның 5-се, 6-сы булса, син бит әле Киевка да чыгып китәсең. Бик күп кенә концертлар планлаштырдык 2 гыйнвардан. Булай халкыбыз бәйрәмнән әзрәк кенә ничектер бушап алганда ялый. Бәйрәмдә ялый булганнан соң бит концертлар. Бәйрәмнән 2 гыйнварда булабыз без Мария Республикасының Бәрәңге районында. Аннан соң Киров өлкәсендә, Урташын дигән авылда. Аннан соң башка районнар: Арча, Саба, Аксубай, Чистай, Гомумән Татарстан буйлап Сосновка, Киров өлкәсенең менә шу. Шактый юл узып, 12 концерт алып үтәсе. Казанга кайтачаксың. Менә яңа елга якынлашабыз, теге ел узган саен узганны барлыйсың, киләчәккә планнар корасы килә. Ниндидер нәрсәдер яңалык көтәбез, өмет көтәбез, нәрсәдер үзгәреш сымак тоела. Менә синең төп хыялың киләсе яңа елга чыкканда нәрсә? Минем төп хыялым шул эшем белән бәйле инде ул. Һаман шул яңа программа әзерләп, тамашачыга җиткереп, күп кенә гастрольләр эшләү. Менә соңгы вакытта шуны әйтәсем килә, бу инде синең шәхси тормышыңа кагыла, үзең өчен генә кагыла торган әйбер дип әйтсәк тә ярый. Күбебез дин юлына кирип китте бит инде. Ләкин ул синеке ничектер үзе теге кычкырып та җөрми торган. Син уразанда тотасың, бер концертларында булса уразаны калдырмыйсың. Озын җәй көннәрендә тоттың. Менә дин юлына кирип китү, шушы кыйбладан бару. Һәм инде бер көн ураза калдырмыйча тотып, шуны Худайга багышлау ул синең өчен нәрсә? Минем өчен бик зур нәрсә дип әйтергә, бик зур бурыч та, һәм ул миңа бүгенге көндә таяныч, терәк һәм җиңеллек бирә. Бу минем шул юлга басуым. Аллаһка шөкер. Әле бастым дип, бөтенләй бастым дип әйтеп бетереп булмый. Әле аның өстендә эшләргә күп. Гөнаһын үзенә ала алмыйм, ләкин шул юлдан барырга уйлап торам һәм Алла теләсә шуңа җитәчәкмен. Илсаф, менә быелгы концерт башкасыннан нәрсәсенә аерылып торачак? Бер тамашачы нидер яңалык көтә бит инде ул. Тамашачы яңалык көтә инде, шулай дөрестер дә, яңа җырлар белән бер рәттән яңа клиплар, аннан соң инде яңалып баручылар булачак менә 2 егет дип әйтер идем. Аннан соң яңа биюләр. Гомумән тематика шул хыял темасына бәйләп, инде яңа елдан бит инде яңа өметләр көтәбез, хыялланабыз шушы темага бәйләп. Һәм аннан соң инде шулай ук соңгы елларда мен балалар темасы белән ничектер эшләнелә программа. Хыял җырында да, клипында да ул күзаллана. Һәм быел да шундый Саидә дигән кыз белән бала белән аның чыгышы көтелә һәм аның белән дуэт әзерләп, шундый матур гына
концертыма бір ем істелер деп ойлап тұрам. Алла берсе біз аны сәхнәдән күрергә язсын. Уңышлар сиңа. Әйе, Юлларын барлык тамашачыларыбызны киләчәк яңа еллар белән һәм концертларыбызда, концерт залларында көтеп калам. юлларын уңышлы булсын. Рәхмәт. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Татарстанның атказанган артисты Илсаф булды.